Каз туган сөйнеш улы атамыз әйтеп киткән вәсиләте. Ахырысы бер көндә Әюкәди ханларды, Аюдыды акыртып, Аждаһады кышкыртып, ана Иделдә иркен булып җәйләр нугаем. Бу ятлавымды Амир Мусаевнан Илдар хәзрәт Даировка багышлыймын, уларның батырлык эшенә. Ана Идел дулкынлашып ташыды, исен җыеп нугайларым уянды, ашыгады нугай җирдән уллары, нугайшылыгын югалтпады, онытпады. Кан түгелеп нугай илем йыгылды, күтәрелмәгә көчемез дә калмады. Ят читтәге илләрдән атын безгә тактылар, нугайларым булып китте татарлар. Ят читтәге илләрдән телен безгә укытты, идигедән оныкларын бүлдерде. Батыр илем, нугай илем майысты. Майысса да бөгелеп тә сынмады. Дамир улы Амир батыр кызаннан, Җәүдәт улы Илдар батыр хәзрәт менән дулкынлаган ана Идел буенда батыр сүзен әйтәделәр үз халыкна. Эй, нугайлар, нугайларым, нугайлар! Арамызда үз сеземнең онытканнар бармы икән, әйтченез сез, егетләр, без нугайлар дип йөрми дигән кешеләр. Без нугайлар, нугайлардан туганымыз, аталардан васиятен онытпыймыз. Иркен булып җәелсен ана Иделдә йортымыз, ил берлектә булсын безнең көчемез. Гынахларды Алла Тәгалә кичерде, нугай илем кайтадан да үрләнде. Османлыдан сансыз йөргән нугайлар язадылар безгә эссе сәламләр. Кап таулардан һәм Кырымнан акыр нугаемды күреп торамын. Эй, батырлар, тел берлекте табыйык, йортымызды куршалап саклыйык, нугай булыйык, башка милләт булмыйык.